Yüreğimden türünde halkımdan ruhi mirası Uralımdan kırdarı Başkurt halkının yırdarı Yaradan min halkımda Yaradan min halkımda Hayırlı kez, hürmetli televizor karası dostlarыбыз. Nihayet, Ruh Kuşu media проектына йомғақ яһар мәл дә якынлаша. Мәгълүм булуынса, проект гыйнвар айында старт алғайны. Ул быелгы гаилә елы уңайынан һәм туган телгә игътибарда арттыру, башкорт теле укытучыларын һәм иҗатчыларны ялеп итү, нәфис һүз осталарын күрһәтү максатында оештырылгайны. Без патриотик рухта ядышкан якташ язучылар һәм авторлар иҗатын күрһәтүдә бурысыбыз итеп куйдык. Проекттың һәр адымы бәйләнештә селтәрендәге Рух Кушы битендә яктыртыла барды. Шулай итеп, гыйнвардан июньгә тиктем 67 кеше үзенең илһөяр һәм тел һөяр булуын расланы. Әлеге вакытта бәйләнештә селтәрендә интернет тавыш бирүдәр бара. Һәм без һезнең менән Рух Кушы көндәлеге тапшыруында һәр арнаның еңүче лидерлары менән әңгәмә тәкъдим итәбез. Шулай итеп, көндәлектең тәүге геройлары менән таныш булайык. Yaradan min halkımda Кунагым тел әле һуңлап килде көтөп ялыккас, безнең менән бергә Рәми көтте, мәңгелеккә китте арыгас. Рәми телде кызыл әләм итеп, күтәргәйне күптәр охшатмай, каранлар кырын күзе менән, яугир янгә был бит ярамай. Вакытнан алда йөрәк талды, күңелдә бер уй калды, ул Рәньеу. Телем тигән утлы күмер калды, кешелеккә тәйер бер кидеү. Тел аманат, Рәми рухы безгә, тел милләткә татлы бер кидеү. Тейһен башкортыма шул кидеүе, һәр беренә телгә әйләнеп. Рәми китте, тел кунагым калды, һуңлап килгән кунак булһа ла, был майданда Рәми рухы ине. Ул хужа бит ошо майданга. Бүген килеп әле тел канаттың, берәм йөнен юлкалар. Тел канатсыз уны канатып, янгенәмдән телеп уралар. Әсем теле менән ингән телде, һөю менән ингән хак телде, әкият менән ингән телемде, тыю көндәренә еттекме? Улы хужаларга гаризалар, ул телемә рөхсәт һорайым, балаларым минең туган телдә укыгын дип иям башкайым. Заман үтер, яңа заман килер, заңдары ла булыр башкаса, шул сагында улар нимә тиер, күсәк төшмәсме һуң баштарга. Улар безгә хаклы һорау куеп, мыскылламас элек акылды, ашыкмайык кисеп тамырды. Яраланган тамыр үсентеһе шаулап үсеп китер тимәгез. Милләт сире бит ул, имгән теле, милләт имгән телмәй тимәгез. Телен хаклап батыр яуга сапкан, халкына ул ирек килтергән. Телһез башкорт булмагандыр мәңге, ни күрһәлә телен хатмаган. Телен яклап сәсән илен гизгән, шул тел өсөн яуга өндәгән. Күпме батыр алып сүргүн киткән, тик теленә хыянат итмәгән. Илен, телен яклап калгандардың хыялдары булһын бер оран. Шул орандан килгән шаңдадарды кабул итәм курай моңындай. Был телемдә батырдардың йыры, сәсендәрдің уйы сагылган. Был телемдә халкым хыялдары курай моңы булып сыңлаган. Халкым көйе менән туган телем, халкым шуны гамләп яшәһен.
гүл сәскәле киләсәккә үтәр. Телем минең мәңге яшнәһен. Уйлап эш итәйек, тел аманат, киләсәккә бирер аманат, киләсәккә юктыр хис хыянат, арынайык тыуыр хатанан. Телем әләм булып безгә килгән, тик кунакка түгел, одакка. Онотмайык, атам, әсәм теле, милләт теле һәр бер халыкта. Unutmayık, teli kırkılhala, Başkurtun bit telin unutmaz, balta sabıp tamır kuru hala, bula halıp tilim kurumaz. Birilgen ol bizge amanatka, Başkurt tili мәңгі kurumaz, ul tileli minin tamırımda, timek onu min de kurutmam. Kilir zaman, яңа асыш түрдән ил күтәреп урын алһынсы. Шул вакытта телем булһын әләм, туган телем, теле милләттең, туган телем, минең күңел гөлем, һине юк итәргә хакым юк, туган телем, балаларым теле, уны юк итәсе акыл юк. Яратам мин халкымды. Хамға Рәйсә Мидхәт кызы, без хәзер үзебезнең Рух кошы проектының студияһында ихлас сәламләйбез. Хамыгызга рәхмәт. Рәйсә Мидхәт кызы, һез Рух кошы проектын тәү булып асып ебәрдегез бит инде. Унда һез үзегезнең туган телем, күңел гөлем исемле шигырыгыз менән сыгыш яһаныгыз. Бу уны шигъри оран дип тә атарга булалар мөгаен. Бу шигырьнең язылу тарихы нисек килеп сыкты? Бұл шигырьнең язылу тарихы әлбәттә бер еллап дип тә әйтһәм дә була инде. 2016 елда бына шул туган телдәрдә укыту мәсьәләһе буенча ата-әсәләр рөхсәт сорап гариза язарга тиеш дигән вакыйгаларның бергә суалып китүе аркасында минем күңел ярһуым булып килеп туган берничә строфа ине. Нисек инде үзеңнең туган телеңдә һөйләшеп, балаларың һинең телдә һөйләшеп, шул ук туган телдә мәктәптә укытып та, һин ул шул туган телдә укытуды рөхсәт сорап гариза язарга тиеш. Бына ошо минең башыма һайманы һәм ошо шигырымды мин артабан да үстерү өстендә уйлап йөрүнем инде эшләнеп. Шуннан һуң декабрь айында халыкара туган телдәр көнендә мин бу шигырымды эшкәртеп, Акмар гәзитендә бастырып сыгарга өлгәштем. Ә бына февраль айында Рәми Гариповның туган көненә карата мин ул бит туган телдә буенча күп кенә шигырьләр язган, шуның өчен көрәшкән дип әйтергә була. Мин тагыла эшкәрттем инде шигырымды һәм дәүләт теле буларак туган тел нәендә мин ахырына сай иткереп куйдым дип уйлыйм инде. Һәм бына шул исемне шул вакытта апкелдем. Туган телем күңел гөлем булды. Ә проектта бит инде һез Ниғәмәт мәктәбе укучылары белән катнаштыгыз. Улар менән бәйләнеш нисек килеп сыкты? Минең yeğenlerim de şol Ниғәмәт мәктәбендә укыгас, ата-әсәләр йөрешенә күп йөри. Шуннан йөргән вакытта концертта куялар, концертта конференция булып, Гатауллин Айтуган йөри. Бына уның тавышы миңа нык охшай иде. Шуннан һез тәкъдим иткәс, менә шундай эш проектта катнашырга дип, мин шул Айтуганды күз алдымда тоттым да мәктәпкә барып укытучылар белән кәңәшләштем. Айтуган менән безнең икебезнең тулы килеп сыкма, чөнки минең балаларым дигән шигырьдә шундай үзләр бар. Шуңа күрә мин икенче бер егет белән хайланып, миңа егетләр сәхнәгә сыгырга тиеш дигән минең уем, шул тормышка ашырдым инде. Ошо Якупов Артур белән Гатауллин Айтуганды алдым. Уларны хайлаганыма үкенмәйм. Ә менә бындай авыр тематикалы шигырьдә ятлауы еңел булмагандыр мөгаен. Берничә тә авыр булманы. Чөнки ул минең күңел уем, күңел яргымдан килеп сыккан. Шуңа күрә ниндәй хүзен артына, ниндәй юл яки шигырь бүген кайы строфага китергә тиеш дигән ул башымда ла туманы. Ятлау еңел булды. Балаларга ла шул еңел юлда өйрәттем инде. Һәрбер строфаны ниндәй хүздән башлана икәнен уларга тәүдә өйрәтеп алдым. Шуннан һуң һәрбер строфаның һәрбер юлы, үзләрен ятлатып алдым уларга. Шуннан һуң адактан инде 3нче этапта һәрбер строфаның һәрбер хүзе ниндәй хәреф белән башлана. Бuna улар шуны ятлап алдылар да, рус әйткәндә, расшифровать итеп ятланды. Шигырьне бер көндә ятландылар.
Афарин, афарин. Интернет тауыш бирүләрдә лә бит инде һеҙгә иң беренсе булып интернет селтәренә сығырға һәм тауыш йыйырға тура килде. Кемдәрҙер хатта белмәй ҙә ҡалғандыр. Шулай булһа ла һеҙ тәүге 5 кеше араһынан лидер булып сыҡтығыҙ һәм был да кескәй генә булһа ла еңеү. Һеҙҙә ошо еңеүегеҙ менән ихлас ҡотлайым. Рәхмәт. Һәм бына ошо рух ҡушу проектына һеҙҙең ниндәй теләктәрегеҙ бар? Рух ҡушу проекты әлбиттә күптәрҙе дәртләндергәндер. Артабан уй-хыялдары ла барлыҡҡа килгәндер. Минең теләгем шул инде 2019 йылда рух ҡушу проекты икенсе вариантта булһа, икенсе исемдә булһа ла яңынан дауам итһен ине. Әйтәйек, үҙҙәренең яҙған шиғырҙары менән түгел, яҡташ яҙыусыларҙың шиғырҙары менән күңел әрнеүен сығарған йәки күңел ярһыуын сығара алған, тормош талабына тап килгән шиғырҙарын ятлап сыҡһындар ине. Бәлки уҡыу йәшендәге балалар өсөн генә ойошторорға кәрәктер, бәлки киреһенсә уҡыу йәшенән үткән йәштәр өсөн генә ойоштора, бәлки ололар өсөн генә лә ойошторорға мөмкин. Шуға күрә был проектты өҙмәйенсә йылдан-йыл дауам итергә мөмкин. Рәхмәт. Беҙ һеҙҙе Йомғаҡлау концертында ла күрергә өмөтләнәбеҙ. Һау булып торығыҙ, һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Өмөтөгөҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ. Яратам мин халҡымды